Кайнар җылы сәламнәремне юллыйм мин Туган тел телеканалының Сер итеп кенә тапшыруның авторы һәм алып баручысы Роза Хәйруллина. Сәлам, дуслар. Әйе, менә шушындый матур бик кызыклы урынга килеп утырдым әле, дусларым. Чөнки без бүген Яшьләр сараенда бик зауыклы, алтын тавыш иясе, Татарстанның һәм Башкортстанның атказанган артисты, күпләрегезнең нык итеп яраткан җырчысы Ришат Тухватуллинның концертында без эшлибез. Бүген, дуслар, нәкъ сезнең өчен иң кызыклы репортажны эшләргә без керештек. Әйдәгез, якынрак килеп утырыгыз. Бик шәп булачак. Хөрмәтле телевизор караучылар, саумысыз? Хәерле сәгатьтә Туган тел телеканалы Сер итеп кенә тапшыруы. Мин аның авторы һәм алып баручысы Роза Хәйруллина. Без эшебезне башлыйбыз менә шушы матур киң сәхнәләребездә. Әлбәттә, кем янына килдек дип уйлыйсыз, үзегез күреп торасыз. Ул илаһи моң иясе, ул үзе тыйнак, үзе сабыр, үзе искиткеч. Илаһи моңга ия кеше кабатлап әйткән дусларым. Башкортстанның атказанган һәм Татарстанның атказанган артисты, якташыбыз, горурлыгыбыз Ришат Тухватуллин. Хәерле кичләр, Ришат. Хәерле кич, исәнмесез? Ничек хәлләр, ничек кәефләр? Үзеңнең туган ягыңның баш кала сәхнәсендә репетиция мизгелләрең бара, ничек үзеңне тоясың? Безнең әле туган якта Туймазы районында 2 көн концерт узыбызды. Туган көн концертыбызда инде бик дулкынланып, менә ушка килеп ятабыз. Әле инде безнең шулай ук зур имтихан ул Уфа шәһәрендә, минем туган җиремнең баш каласында. Шуңа күрә кәефләр боевой, яхшы, бар да әйбәт. Син һәр вакыт шундый үтәдә тынычсың, мин шуңа шаккатам инде, Ришат. 2 ел элек шундый бәхет татыды, синең юбилей тантанасында да без репортаж эшләгән идек. Онда да син шундый сабыр гына, тыныч кына, ипле генә йөрисең, инде бер дулкынлану хиссе дә юк. Ничек үзеңне шулай кулда тотасың? Серләреңне безгә дә сөйләп китә әле. Кулда тотам дип инде юк инде, алай кулда тотмыйм. Төрле хәлләр була инде, ышкынып киткән чакларда була. Әлегә инде нәрсәгә дулкынланырга бар да яхшы, тамашачылар сагынган, үзебез сагындык, билетлар сатылган, исән саубыз, иң мөһиме менә шул. Калганы инде була торган хәл, шуңа күрә борчылырга берни урын юк. Бик күрәсе килә инде, әзрәк кенә кызган, әзрәк кенә ачуы килгән Ришатны, бәлки бүген без аны күрербез дә, тизенә төшереп тә алырбыз, андый мизгел булса әлбәттә. Ришат, без инде Сер итеп кенә тапшырышлар, концертларга, репортажлар эшләп йөргәч, шундый сорау бирәсе килә. Бу елгы концерттың темасы, мәгънәсе тамашачыларга нәрсә аңлатасың килә, нәрсә бүләк итәсең килә? Бу программа инде күп нәрсә белән бәйле, төп фикере шунда, без бөтен нәрсәне дә тиешлечә белә бетермибез. Чыннан да, менә пандемия вакытында моңа ачык мисал булды. Ул гаиләгә игътибар, дөнья куабыз, шушы мәшәкатьләрне читкә куеп, юк бар, менә шушы бәхеткә кул астында булган, аяк астында булган бәхеткә игътибар итмибез. Менә шуның турында быелгы концерт программабыз. Шулай да яңа җырлар, яңа биюләр, күп вакыт булды әзерләнергә. Теге гастрольдә күп йөргәч бит инде вакыт җитмидер әзерләнергә. Шуңа быел инде андый мөмкинчелек булды. Аллага шөкер, менә бүген тамашачылар безнең кабат өстәмә концертларын күрәләр.
Hürmetli tomoshabchilar, biz endi Yoshlar saroyining sahna ortida Rishod Tuhvatulinning konsertida reportajda do'stlarim. Ham endi albatta sahna ortida har vaqt sirli, har vaqt o'zinchalikli ham ko'ngilli. Kim o'tira deb turam. Bu bit endi o'zimizni yaratgan. Shulay bek tanilgan populyar bayanchimiz Tataristondan kelgan qonog'imiz. Nechta xallaringiz? Allohga shukr kelib jetdik. Yuzlaringizga qaraganda siz bek shodsiz. Boshqirdistonda, Ufada Rishod Tuhvatulin konsertida chiqish yasirga jiyinib o'tirasiz shekilli. Alloh bersa. Ham endi mana Allohga shukr, bismillahirrohmanirrohim deb aytam. Sizning bunda namozingizda ko'rinib tura. Necha yil endi namozdasiz? Shundan so'zni boshlagali. Xatirlamim ko'pdan endi u namozlik gel mening bilan jiri Allohga shukr. Siz har vaqt konsert Tirisham. Ay, Allohga shukr qildirmasqa. Sizga kuch beraman. Narsa berau sizga shu din yo'lini saylagansiz ekan, sizning turmushingizda bu nindi rol o'ynaydi? Ruh yoziq qilaman shunlardan. Bilasizmi? Qalbiga bo'lisha butun yerda yasharga ham turmush yetarga Allohga shukr. Siz endi shulay namozlaringizni o'qib, duolaringizni o'qib sahnalarga chiqqach, men qolsa Rishod Tuhvatulinning turkumi tog'ida imonliroq, tog'ida yoqtiroq etib o'zining chiqishlarini tomoshachilarga bo'lak etadir. To'kmish yashmish shulay bit. Rinat Abay Valiyev bo'ldi do'stlar, bu albatta sizning qarshingizda. Rinat Abay, aydagiz endi bir yaratgan kuyigizni izdiribgina bizga bo'lak etigiz ali. Rahatlanib biyib oldik. Nechik endi ul Rinat Abay o'zi Valiyev o'ynaganda biymasga do'stlar, menda endi biymi mumkin tugil. O'zi dardli etib o'ynay, o'zi matur etib yilmaya. Do'stlar, biz davom etamiz. Reportajimizni Rinat Abay sizga o'ngishlar tilaymiz. Birinchi minutdan konsertimiz boshlana, ali tag'in uchrashib balki sizlashir bizda. Alloh bersa yaxshi. Bek zo'r rahmat sizga. Seni uylayım, sağışlarım dille karada. Yalıptan az Güzlerine güzlerim bir koklayayım bakalım. Скажи, я же не знаю, что ты хочешь. Слышно сейчас? Только мне места не хватает, на баяне. Плотности нет. Do'stlar, konsertlar barışında men Rishod Tuhvatulinning bayanda o'ynagan eshitganim endi bor edi. Amina ayrim uzun o'sha o'ynatib qarashni kerak. Bir ko'pdan xayolim edi. Aydak zala borib biz birga kuzatib ketdik. Rishod, o'zing munglaytib jırlaysan, ul munglaytib o'ynaysan.
Син гомумән ничә инструментта бу тормышта уйный беләсең? Нервалардан башка. Әзмәзләп фортепиано инде, баян, гитара. Күбрәк мин аранжировка белән шөгыльләнәм инде, җырларга аранжировкалар эшләргә яратам. Барсында әзәзләп коралларын беләм. Аранжировкаларны күптәннән эшләргә инде керештеңме? Бу синең яңа шөгылеңме, электән башкарган шөгылеңме? Мин где-то бер 14-15 яшьләрдән шөгыльләнә башладым. Башта синтезаторда инде, әнием алып биргәннәр иде. Анасы инде музыка училищесына кергәч анда профессиональ өйрәнә башладым. Анасы монда сәнгать академиясендә укыганда да гел шуның белән булыштым. Бүгенге көнгә кадәр гел бергә инде шул компьютер белән. Аңлашылды. Ришат, менә син барысы бергә ничә ел сәхнәдә хәзер шанычлы адымнар белән иҗат итәсең? Ну менә студент елларын шутламасаң, теге укуны тәмамлап, гастрольгә чыгып киткәнгә 9нчы ел быел. Аблай элек гастрольләргә Гәлсәр Сандугач белән, Фәдис абый белән дә йөреп алдым мин, Назиф апа белән дә йөреп алдым. Булгалады. Ә менә булдымы шундый вакытларың? Булды, ташлыйм, туйдым. Бу сәхнә мине арыта, алжыта, икенче өлкәгә бирелеп карарга, үземне сынап карарга дигән фикерләр, уйлар булганы булдымы? Ну, булгалы инде, әлбәттә, кеше булгач инде, адәм баласы булгач төрле хәлләр була, иногда бөтенләй килеп чыкмаганда, теге ни тавыш килеп чыкмый, ни калган якларда проблемалар, шуңа күрә төрле хәлләр була инде. Башка һөнәрдә үзен күрә шәптә карыйсы килә башлый инде, әзрәк теге нормальныйрак эштә. Бу әле ненормальный эш синең өчен. Ну, шигән тормышы инде бер яклап. Кайтып кергән юк, көндә стресс, шуңа күрә җиңелләрдән түгел. Ну, шулай да минем яраткан эш, тамашачылар белән аралашкач, күрешкәч, менә концертлар, заллар, билетлар тулгач инде нишләп йөрмәскә, чөнки мондый бәхет бөтенесенә дә эләкми. Әле менә бармы синең ничектер киләчәккә планнарың, ничә ел тагын үзеңне сәхнәдә күрәсең? Менә олы яшьтәге абзыйларыбыз да әле һаман сәхнәдә йөргәннәре бар, араларында име? Аларга карап бәлки синең инде фикерең туадыр. Мин шулай буламмы? Әллә инде киресенчәме? Ничек синең моңа карашың? Ничә яшькә тиклем? Күпме тамашачылар концертыма йөри, шул кадәр йөрибез, Алла бирсә. Ходай тазалыкны бирсен, иң мөһиме. Булай инде теге карт баш белән сәхнәдә йөрмәсмендер дип уйлыйм инде, үземнең хыялым да шундайрак, балалар белән шөгыльләнергә, үз шәхси тормышым белән. Чөнки мин кайсы яклап бәхетле, мин бер кешегә дә бер нәрсә белән дә бурычлы түгел. Мин бүгеннән үк өйгә кайтып, өйдә генә ята алам инде, гаиләмне карап инде. Шуңа күрә әлегә минем гаиләм ул минем тамашачыларым бүгенге көндә. Киләчәкне теге алдан кычкырганың күпнең башы авырта диләрме, пока әйтә алмыйм. Сер итеп кенә әйтәм, менә без Роза Хайруллина белән рольләр белән алыштык. Ул бүген концертның буена минем урыныма баянда уйнаячак. Ә мин сәхнә артында алып баручы булам. Аллага шөкер, наконец-то мин алып баручы булдым. Әйдәгез, берне уйнап күрсәтегез. Сер итеп кенә Туган тел каналын карарга онытмагыз. Әйе, Туган тел телеканалында сер итеп кенә тапшырган карарга онытмагыз, дуслар. Ой, бик кызыксындырган сорау бит инде бу. Ришат, мин дә инде арып киткән булсаң да бу сораулардан бирми кала алмыйм. Кайчанрак инде гаилә корырга уйлыйсың. Алия белән инде сезне кавыштырдылар, аннан аерылыштырып та биттеләр, буга никахларыгызны укыттылар, аннан соң нәрсәләр булып беттесең инде. Әйдә, бүтән дөресен сөйлә әле. Тамашачыларыбыз тынычлансын инде. Прямой эфирларыңда да бит тыңгылык бирмиләр шу сораулар белән. Тормыш ул шуның өчен ул шәхси, ул аның турында бөтенесе белергә тиеш түгелдер, минем уйлавымча инде. Алла бирсә инде, менә минем сеңлемнең уже бәбәе бар. Һәм инде бигрәк тә кадерле һәм зур, ничек дип әйтеп, белый зависть бар. Үземнең дә баланы күрәс килә инде. Алла бирсә, озакламасбыз инде.
Иә. Хәзер бит инде татар башкорт эстрадасында шундый сүзләр чыкты, эстафетаны сиңа бирделәр, инде хәзер Разик өйләнде, хәтта ки Зәйнетдин дә инде хәзер йөргән кызының кулын сорады. Ришатка бирәбез эстафетаны дип. Син моны үзең ишеттеңме әле? Мин ишеттем инде. Хәзер синдә чират. Асай Гөлназ бит инде хәзер кияүгә чыкты. Инде бу сорауны миңа гел бирәләр һәрбер интервьюда дип әйтик, концертта бер сорау инде. Алла бирсә, узакламас без. Ничек булса да без сиңа әлбәттә инде үзеңә тиң кешене табып бәхетле гаилә коруыңны телибез. Алайда Ришат, ничә тапкыр син бу тормышта Өйләнергә уйлыйсың? Юк инде. Шул сорауны бирә дип торам. Юк. Ничә тапкыр син гашыйк булдың? Менә ничә тапкыр син матур шундый бик көчле мәхәббәт хисләрен кичердең? 3 тапкыр булды. Точно. 3 тапкыр. Алай булса, әйтәле, менә гашыйк булу хисләре, әйме? Аны психологлар да әйтә. Һәм мәхәббәт хисләре алар икесе ике төрле диләр. Синеңчә ничек? Әлбәттә, алар икесе дә аерыла. Шуңа күрә иң мөһиме шул кеше, синең күптәннән көткән сайлаган кеше, ул бар яклап та мәхәббәте дә булырга тиеш. Теге ягы да булырга тиеш. Бүгенге көндә йөрәгең тибәмисең? Типмәсә монда остырмас инде. Яратып тибәме дигән сүзем инде. Әлбәттә. Димәк, әле синең бүгенге көндә яратып, ошатып йөргән кешең бар. Бар, әйе. Кызлар ишеттегезме? Бар. Йөрәге буш түгел Ришатның. Реш. Хөрмәтле тамашачылар, сезнең каршыгызда Ришат Тухватуллин концертында инде хәзер төркемендә әйтергә кирәк, ничә еллар дәврендә тугры хезмәт итүче, аңа һәрвакыт терәк булучы, ярдәм итүче, үзе сылу, үзе зифа, үзе искиткеч талантлы җырчы Алия Карачурина. Хәерле кичләр сиңа. Хәерле кич, Роза. Юкка гына мин инде әйтеп китмәдем, Алия. Алда әйтелгән сыйфатлар, алар барсы да сиңа туры килә. Син ул сүзләргә лаеклы. Һәм инде менә беләсеңме, мин сизеп торам, телевизор каршында утырган безнең тамашачылар, "Ну, сора инде, Роза, ничек соң Ришат белән хәлләре? Бергәләрме, юкмы, качан кавышалар микән?" дип миңа меңләгән сораулар инде яңгыраттылар, ишеттерделәр, яздылар. Мин монда килер алдыннан үзең сөйләп кит әле шун барын. Дөресен сөйлә әле. Ришат белән нәрсә бәйли, дуслык кынамы, хезмәтме, иҗади мөнәсәбәтләр генәме, әллә инде киләчәктә тыйлар көтеләме? Нәрсә дип әйтим, Ришат белән без инде уже 6 ел мин Ришатның төркемендә эшлим. Һәм инде шул 6 ел дәврендә ул миңа бик якын кеше булып бетте. Шулай гына дип әйтәм. Ну, 6 ел дәврендә бергә яшәп, мәхәббәт хисләре бердә кичермәдеңме миңа карата, Алия? Ишеп шул сорау гына барсында бер ши. Инде шәхси тормыш ул шәхси булырга тиеш. Ул бит барсына да сөйләргә тиеш түгелсең бит инде, ул мөһим түгел. Хөрмәтле дуслар, концерт башланганчы форсаттан файдаланып, бик күптәннән теләгән идем бу эшне башкарырга. Менә бу Ришатның зәвыклы, затлы, аппак шундый матур микрофон тотып карага да бер-ике сүз әйтергә. Син рөхсәт итәсеңме, Ришат? Конечно, әлбәттә. Моны инде Данир Сабиров пломбир дип тә шаяр да име. Шуннап та инде үзе авыр гына әле бу мине бер-ике сүз әйтсәм. Хәерле кич. Әлбә калмаганмы? Яра, мин моны тоттым. Ой, Ришатның энергиясын алдым. Мин уйлыйм, бу юлысы Ришат Тухватуллинның концертына багышланган репортаж просто супер мощный булачак, алла бирсә, дуслар. Рәхмәт. Сиңа да инде мин үзем энергияны бирәм бу микрофон аша, Ришат. Бу концертның просто синең шедевральный, космический булырга тиеш, Аллаһы бирсә. Амин, шулай булсын. Рәхмәт, бик зур. Рәхмәт, әлегә инде сине озатабыз, әзерләнергә кирәк Ришатка. Рәхмәт, бик зур.
Хөрмәтле телевизор караучы дусларыбыз, Туган тел телеканалы сер итеп кенә тапшыруы. Мин аның әзерләп алып баручысы, авторы Роза Хайруллина басып торам сәхнәләрдә Ришат белән бергә. Берничә мизгелдән хәзер концерт башланып китә, дусларым. Шул хәтлек рәхәт атмосфера сәхнәдә. Хәзер менә Ришат каралы, карагыз әле, инде матур мизгелләр монда. Бездә генә була ул шундый эксклюзив кадрлар, дусларым. Шуңа күрә безнең белән бергә булыгыз. Бу егет турында да, безнең яшь талантлы егет турында да тагын без тулырак сөйләп китербез. Интервьюлар булыр һәм менә бисмиллаһир-рахманир-рахим, Ришатның ак микрофоны әзер. Концерт башлана, дуслар. Безнең белән бергә булыгыз. Март Яшьләр сарае. Үзебезнең башкалабыз Уфа шәһәрендә Ришат Тухватуллинның концерты башланып китте, дусларым. Концерт башыннан ук инде шундый илаһи моң дәрьясына кирип киттек дисәм дә һич ялгыш булмас. Һәм инде мин уйлыйм, бу концерт барышында Ришатның берсеннән-берсе матур җырлары белән бер рәттән әле аның дәртле итеп бии торган җырлары да бик күп булачак. Һәм менә шуларның берсе, дуслар, хәбисе килә башлады инде. Сер итеп кенә тамашачылар әйдәгез бергәләп биебез. İsmin nişek? Азалия. Наташа білесің бе? Нет. Ничек хәлләр, дулкынланасыңмы? Хәлләр әйбәт, дулкынланым. Син һәрбер концерт алдыннан дулкынланасыңмы? Әллә хәйрәнеп беткәнсеңдер инде. Баштарак ныграк дулкынлана идеңме әллә хәзер? Мин һәр концерт дулкынланам. Ул узмый да, булырга тиеш инде. Син үзеңдә, үзең өчен киләчәктә тормыш иптәшең ничек итеп күз алыйсың? Нинди булырга тиеш ул? Нинди сыйфатларга ия булырга тиеш ул? Әлбәттә, мине яратырга, хөрмәт итәргә, минем ниндидер идеяларымны ничектер поддерживать итеп, ярдәм итәргә, һәм инде иң мөһиме ярату инде ул, хөрмәт итү минем уйлавымча. Ир сыйфатлары инде ул нинди булырга тиеш ул? Ничек дип әйтим? Хезмәтчән, әлбәттә тырыш, үзенең хыялларына ирешә торган, гел алда, алга гына карап, алга барырга тиеш, минем уйлавымча. Алия, без инде сиңа ихлас күңелебездән, Аллаһы буйырса, иҗади тормышыңда да үзең теләгән уңышларга ирешеп, һәм инде үзеңә тиң парны очратып, я булмаса очраткан кешең арасында булса, аның белән тизрәк кавышып, матур гаилә коруыңны телибез. Амин, шулай булсын. Бик зур рәхмәт теләкләрегез өчен.
Туган тел каналына бик зур рәхмәт. Yalnız ben tapmak günler var. Ağlarınız duanlar, ölüşmüş yayırlar günler var. Kardeşim yaşın yerler, yalnız ben tapmak günler var. Rahmat Gizor. Огромное спасибо. Зур рахмат сезгә. Ришат сәхнәдән инде дә һәм сәхнә артында инде. Өч сүз белән үзеңне чын тормышта нинди икәнен тасвирлап китсәң. Мин бик таләпчән булгач вакытчыллык та бар. Бөтенләй бер җиренә җиткереп эшләнергә тиеш. Ул һәр вакытта да алай булмый инде. Менә һәр вакытта минем ачу чыга, техник яклап гел нәрсәдер була, гел бу яклап аны өйдә эшләргә кирәк. Бөтен менә шушы вакыт диләрне өйдә эшләргә кирәк. Гел инде булса бер проблема чыгып тора инде. Андый кеше белән аңлавызча бик авырны шулай да булмасаң, монда алга барыш булмый, иҗат алга бармый, эш алга бармый. Группага да җиңел түгел шуның аркасында. Чөнки башка мәсәлән кайбер коллегаларыма килгән бар, аларда гомумән андай бер сизелми. Бармы бар, эшлиме эшли. Миңа эшләсә җиренә җиткән эшләр. Музыкант булса ул иң остасы булырга тиеш. Менә иң көчле баянистыбыз инде Айнур Фатиховны без югалттык. Бу безнең өчен бик зур югалты, бөтен төркем өчен. Төшкә керде менә бер көнне. Туган көннән соң икенче көнгә инде керде Ак күлмәктә, Ак шалбарда. Мәйтәм, достым, нишләп алай булды соң инде? Миңа монда рәхәт инде. Менә кызганычка каршы шундый гениаль музыкантны югалттык. Җитми, конечно, менә концертта, быелгы концертта бар, но Айнур җитми инде. Калган музыкантларыбыз да көчле, хәзер кадерен беләбез инде барсында. Һәм инде үзеңнең сыйфатларыңа килгәндә, таләпчәнлек дидең. Беренчесе тагын ике сыйфат. Менә нинди сыйфатларга тасвирлап китәсең дигән сорауга. Артык кызучандыр мин. Кызып та китәм. Кайбер чакта әйтеп куярга мөмкин, но шулай да минем иштә ачу теге барыбер качан булса да ычкындырам, һәм ул минем узакта тормый. Узак обижаться итмим кешегә. Гомумән обижаться итәргә яратмыйм, но теге әйтмәсәм күңелдә калдыра алмыйм. Һәр вакытта ул миннән чыга, вулкан кебек кеше инде мин. Тагын инде. Бардыр инде, аны сез группадан сорагыз, алар күбрәк әйтерләр. Якташыбыз, әле сер итеп кенә әйтәм, аның тамырлары безнең Ярмәкәй районыннан Алия Карачурина. Чынлап та бик көчле тавышка ия безнең Алия, без бик талантлы кыз, бик тыныч холыклы кыз. Холкына карасаң, Ришатка шаптыра шундый ук тыйнак, шундый ук әдәпле. Кем белә? Бәлки киләчәктә бергә дә булып куярлар. Монысы инде әлегә, хәтта миңа да сер, дусларым. Туган тел телеканалының сер итеп кенә тапшыруның тамашачылары, сезнең каршыгызда Ришат Ухватуллин төркеменең концертлар оештыручысы, алай гына да түгел биючесе, алай гына да түгел хәзер инде кияүе Илгиз. Исәмсез. Хәлләр Илгиз, әле менә чыгышлар вакытында тизгенә сине тотып алдык. Гомумән сорыйсы килә, иң беренче сорау иде. Бүгенге концерт ничек, нинди синең бүген эмоцияларың? Уфа халкын сагындырган тамашачысын, халыкны чын нык сагынасың. Илгиз, син миңа калса хәзер Ришат Ухватуллин төркемендә ветеран дисәк тә була. Ничә ел эшлисең инде син монда? Мен Ришат белән 10 ел эшлим. 10 ел дәвамында Ришатны син сәхнәдә дә күрәсең, сәхнә артында да күрәсең. Инде хәзер туганлашып та беткәнсез. Әйдәле, Ришат сәхнәдә нинди ул һәм сәхнә артында нинди икән? Моны синнән дә яхшырак әйтеп бирүче булмас безгә. Ришат сәхнәдә аны кеше нинди булып күрә? Тыйнак малай дип күрәләр. Тормышта ул юмор ярата торган кеше,
тыйнаклыгы да бар аның, һәм юмор белән алар берни дә, бер бизмәндә. Шул. Ничек әйтәм соң, күп ниләр Ришатка килгәндә ул молодец, ул тырыш, бөтен яктан да, аппарат ягыннан да, җыр ягыннан да, биюгә хәйренә башлады. Бөтен ул нәрсә күрә, шуны барсын да өйрәнергә тырыша. Илгиз, менә сезнең арада ниндидер мөнәсәбәтләр үзгәрдеме? Син аның сеңлесен Айгөлне үзеңә кияүгә тормыш иптәш итеп сайлагач. Бер-бердә минем яктан ничек идем, мин Ришатка ничек мен хөрмәттә идем, шулай хөрмәт итәм. Ришат ягыннан белмәйм. Бәлки. Миңа калса синең өстеңдә бик зур бурыч, шулай бит. Ришатның бердән бер сеңлесен бәхетле итеп яшәртергә кирәк. Ришат алдында бик зур бурыч тотасың син хәзер. Камил үзенең чыгышын тамамлап безнең янга килә. Ничек хәлләр, Камил? Әйбәт. Дулкынланмадыңмы? Рәхәт булдымы сиңа? Ничек Уфа тамашачысы? Миңа бик рәхәт булды. Мин сахнага чыккан алдында мин дулкынландым. Сахнага чыккач мин дулкынланмадым. Камил безгә сөйләп китә, ничек соң син килеп эләктең Ришат Тухватуллин төркеменә? Ришат абый төркеменә мин ул шулай сөйләп китим инде. Мин конкурста катнашкан идем. Сәйлән конкурсы иде ул Шаян ТВ каналында. Ул анда жюри агзасында утырган иде. Мин татар халык җырын башкардым, гармоналык әле Дускай. Ул тыңлагач инде үзе әйтте, миңа тәкъдим бирде, үзенең продюсер үзәгендә эшләргә. Мин бу көтелмәгән хәл иде, мин Русия әйткәч даже не ожидал. Әмма риза булып килдең эшләргә. Син бит әле укучы бала да, менә укуың белән ничек бу мәсьәләне шишәсең? Уку белән проблемалар юк. Мин дистанционно укыйм, булай дәресләрне WhatsApp буенча җибәрәм укытучыларга. Булай мәктәптә успеваемость нормальная диге. Афәрин, афәрин. Камил, менә әйт әле, син хәзер сәхнә тормышын, артист тормышын бит инде күзәтеп кенә калмыйсың, үзең дә шушы дөньяда кайныйсың. Әйме, ничек соң сиңа менә һәрвакыт юлда, һәрвакыт репетициялар, чыгышлар. Ничек хис итәсең үзеңне бу өлкәдә? Бу бик авыр да түгел инде, бик җайлы да түгел инде, шулай әйтим инде. Ул шундай әйберләр кирәк инде миңа. Мин чөнки мин җырчы буласым килә. Миңа ул кирәк шундай әйберләр. Иң яраткан, иң хөрмәт иткән, иң сиңа үрнәк булган җырчы ул әлбәттә кем? Ришат абый Тухватуллин. Ришат меня пригласил еще 4 года назад, уже 4 сезона подряд. Я делаю для него программу именно в плане хореографии. На его шоу «Балет» ставлю различные танцы, сюиты. Также занимаюсь хореографией лично с ним. Вот. И 4 года мы делаем прекрасные программы, так скажем, в дружбе, в союзе. Ришат белән эшләү гомумән ничексең? Аның биючеләре ничек сездән тыңлыйлармы гомумән? Ничектер килешеп эшлисезме?
ой, мы прям вообще очень дружно работаем. А про Ришата я хочу отметить, что он большая трудяга, он очень прямо старательный. Действительно, как бы очень много мы работаем и над пластикой, и над хореографией. Я считаю, что он артист большой буквы, талантливейший, а сейчас еще и танцует на профессиональном уровне. Instagram şeterlerinden көріп бик қызықсынған ем Ришат, менә бу шарфың турында, бу шундай стиль яңа синең әйе? Әйе. Гомумән, чынлап та сизелә үзгәрешләр, яңалыклар костюмнарында. Яңа стилист белән эшли башладыгызмы? Әйе, яңа стилист. Безнең хәзер мин һәр вакытта да эзләнүдә. Мен ул кешене күптәннән беләдерем инде. Ул безнең төркемдә эшлидер. Аның шундый таланты бар, ул шушындай костюмнар, стильләр буенча нык әйбәт разбирас итә. Быелны bütün костюмнарыбызны ул текте. Аның исеме Ләйсән Мөхәммәдинова. Әйтәле Ришат, бу елгы программаңдагы иң кыйммәтле костюмың кайсысы? Иң кыйммәтлесе әле кигән яшел костюм. Аның бәясе 120 сум. Шул өсте асты 120 мең. Анда күлмәк тә бар, кайышлары, ниләре барсы бергә. Аңлашылды. Ришат, айлык кергән керемең сиңа рәхәтләнеп яшәргә җитәме? Шөкер дисәң, барсы да җитә. Алайса әйтәләр, менә син бит әле ирекле, гаиләң югаймы? Ирекле кешегә үзе теләгән bütün уйларны, максатларны булдырыр өчен ай дәвамында ничә сум акча кирәк уртача? Күп кирәк. Монда безнең чыгымнар да бик күп. Кәмендә генә ай сайын группага 2,5 миллион акча кирәк. Группаны тотар өчен генә. Мәхәббәтем кайдасың син дип моңлана безнең Ришатыбыз, әй моңлана. Шәхсән үземнең дә бик яраткан җырым. Мәхәббәт диңгезләрендә йөзгән кебек хис итәм үземне дусларым. Карагыз әле нинди борылмалар алып җырлый бит ул. Чынлап та илаһи матур моң дөньясында бүген без сезнең белән бергәләп Туган тел телеканалының сертификат тапшыруын тамашачылар белән йөзәбез дусларым. Siz meni мәхәббәтемне сезне бик нык яратам. Рәхмәт сезгә булганыгыз өчен. Супер. Янымда дип, эй җырлыйлар инде, эй матурлар инде үзләре. Ришат Фадулин белән Алия Карачурин турында әлбәттә сүз бара дусларым. Белмим инде, әле сәхнәдә генә бергәләр, әллә инде тормышта да барлык серләр киләчәктә Аллаһы бирсә ачылачак. Ишек кенә булмасын, алар бәхетле булсыннар. Ә без инде сезгә бәхетле матур хисләрне һәм иң матур эксклюзив кадрларны бүләк итүне дәвам итәбез. Туган тел телеканалы сертификат тапшыру һәм мин авторы, алып баручысы Роза Хайруллина.
хөрмәтле тамашачылар. Ришат Тухватуллинның концерты шаулап, гүрләп, мега позитив тулкыннарда дәвам итә һәм игътибар әйтергә кирәк. Ришатның концертлары һәр вакыт тере тавышка бара. Аның һәрбер музыканты шын рәвештә музыка коралларында рәхәтләнеп уйныйлар. Менә сез аны үзегез күреп китәсез. Монда артык сүзләр хәтта кирәкми дә. Достар, сау болашасы келмей, бұл сәхнелерден гомумән китәсе келмей, әмма дә ләкин сыр итеп кенә тапшыруы шушы позитив дулкыннарда үзенең эшен тамамлый. Көчле рухлы җырлары Ришатның әле елдан-ел артып торса, менә шушындай шаулап гөрләп, аны яраткан, аны сөйгән тамашачылар әлбәттә һәр вакыт аңа тугры булып, елдан-ел артсыннар гына. Менә шулай достар, тамамланмый концерт, һич тамамланысы килми. Ришатның да һәм тамашачыларның да үзегез күреп торасыз, аның белән хушлашасылары килми. Шушы мега позитив дулкыннарда мин сыр итеп кенә тапшыруның авторы һәм алып баручысы Роза Хайруллина сезгә рухи байлык телим. Исән сау булыгыз. Мин сезне бик нык яратам. Үзегезне саклагыз, дусларым. Киләсе матур рәхәт очрашуларга тиклем сау-сәламәт булыгыз. Пока-пока.